Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген очрашу урны Казан тапшыруында Үзбәкстаннан килгән милләттәшебез. Бик матур моңлы тавышлы җырчыбыз. Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты. Һәм шулай ук Үзбәкстандагы Ташкент шәһәрендәге татар мәдәни үзәге җитәкчесенең урынбасары Фирүзә Халдарова. Фирүзә, исәнмесез? Хәерле көннәр, исәнмесез. Мин бик шатмын менә бүген сезне үзебездә Казанда менә дөнья студиясендә күрүемә. Ләкин инде без күптәнге танышларыбызны, якын дусларыбызны күргәчтен һәрвакытта да нинди җилләр ташлады дип әйтәбез. Әйбит, шул сорауны сезгә дә бирим әле. Казанга нинди җилләр ташлады? Мин дә бик шат һәр Казанга килгәнемә, чөнки монда минем кызым яши. О, укыды да, бетерде дә, калды менә. Казанда калды. Казанда калды, әйе. Шуның өчен мин һәр елны монда очып киләм. Әле дә менә отпуска вакытында анагым белән бергә килдек. Рәхәтләнеп ял итәргә, танышлар белән күрешергә, сәяхәткә чыгарга, менә шулай итеп Казанга килдек. Казанга. Менә бу көннәрдә Фирүзә безнең Казанда гаҗәеп кызу эссе, без инде салкын булса салкын дип зарланабыз, кызу булса кызу дип зарланабыз. Әйбит. Ташкентта ничек, менә Ташкенттагы кызудан соң монда күчкәч ничегрәк? Ташкентта инде гомер буе кызу. Ничә градус? 45-50 ул Хәзерге вакытта. Нормада, әйе. Ну хәзерге менә мин киттем белмим, карамадым прогнозны. Но киткән вакытта 45 иде. Менә Фирүзә 45-50 градустан соң 33-35 градуска күчкәч ничегрәк? Сизелмидер ул әйме сезгә? Беләсезме, мин электән үк яратам. Җәй ул җәй булырга тиеш, бит. Нинди суык инде. Мин һәр вакытны әйтәм, лишь бы суык кына булмасын дип инде. Чөнки алай кофталар алып бирү мин өчен мәшәкатьле. 45-тән соң сезнең 30 градуска килгәндә, ул башка төрлечә. Ничектер кыенрак, әйе. Хәтта кыенрак. Кыенрак, әйе, безнең өчен кыенрак. Чөнки Ташкентта коры эссе була, әйбит. Монда сездә влажность бигрәк миндә, әйе. Шуның өчен ничектер кыен. Әлбәттә, мин үзем белән бәләкәй кул вентиляторны йөртәм. Һәм, ну, су эчсәң ул күбрәк кыенрак булып китә инде. Сездә шулайрак ул. Ташкентта безнең татарларыбыз ничек яшибез? Һәр вакытта да әлбәттә аларның хәлләрен белергә телибез. Менә кемдер килә икән читтән, иң беренче соравыбыз шулай ук татарларыбыз ни хәл? Аллага шөкер. Бик яхшы барыбыз да анда. Безнең үзәгебез эшләп бара. Әлбәттә эшләребез бик күп. Татар телен, мәдәниятен, гореф-гадәтләрен саклап калу өчен бик күп эшләр алып барабыз анда. Һәм безнең татарларыбыздан, Ташкент татарларыбыздан, Үзбәкстан татарларына сезгә күп итеп сәлам. Әле бит менә Фирүзә тиздән, бик тиздән әйбит 17 сентябрьдә Үзбәкстанда безнең татар кызы бәйгесе дә булачак. Инде без аны күптән оештырырга дип җыенабыз. Әйбит анда инде Үзбәкстандагы кызыбыз җиңгәннән бирле, ләкин пандемия булу сәбәпле беренче мәртәбә кичерергә туры килде. Ташкент әзерме? Татар кызларына көтәбез. Без инде 3нче елмы булды инде, көтәбез. Ләкин һәр менә сентябрь килгәндә әзерләнеп утырабыз инде. Хәзер дә шулай ук менә инде эшләр уже әзерләнү эшләре бара, әйе. Менә мин дә кайткач шул мәсьәлә буенча әлбәттә тиз генә шул эшләрне башлап җибәрәбез. Чөнки подготовкада без бит инде ул сездән генә түгел, бездән дә ике яктан да, әйе. Шуның өчен көтәбез. Бик матур бәйрәм узар дигән һәм инде татар кызларыбызны Үзбәкстанда да күрсәтеп, үзебезнең милли йолаларыбызны, аларның менә шушы кызларыбызның матур сыйфатларын күрсәтеп, бик матур бәйге булыр дип өметләнеп калабыз шулай бит. Без бит әнә күз алдыда килтерә алмыйм, чөнки андыйны шундый дәрәҗәдә үтә торган бәйрәмнәрне без әле күргәнебез юк Ташкентта. Шуның өчен без инде зарыгып көтеп утырабыз. Бу инде зур вакыйга булачак менә шушы Үзбәкстанда яшәүче татарлар өчен дә, әйбит. Татарларга гына түгел, үзбәкләргә дә, чөнки мин барсында да уже әллә качан реклама итеп сөйләп биргәнем бар инде. Ул турыда инде аларда көтәләр. Безнең яшьләребез көтә беренче чиратта.
Андағы Ташкентта, ғөмүмән Өзбекстанда безнең яшьләр бик күп. Татар милләте арасында да бик күп алар. Шуның өчен бу әлбәттә иң кирәкле нәрсә. Беренче чиратта иң кирәкле нәрсә. Шул кызлар аша инде безнең мәдәниятебезне, гореф-гадәтләребезне күрәчәкләр, әлбәттә. Аларда шул безнең инде урысча әйткәндә продолжитель алар була бит инде. Бездән соң алар кала. Дәвам итүчеләр алар була. Без инде кулыбыздан килгәнчә шул эшләрне алып барабыз, бөтен өметебез аларга. Менә Фирүзә, үзем тыңлыйм сезне, әйме? Менә сез бит инде гомер буе Үзбәкстанда дип әйтегәйме? Ләкин шулай булганга карамастан, кемдер бераз гына читкә китеп яшәсә дә, телне оныта башлый. Шулаймы? Андыйлар да күп бит инде ул. Ләкин менә сез мотор итеп, рәхәтләнеп, үзебезнең туган телебездә, татар телендә әйбәт сөйләшәсез, тырышасыз. Һәм менә телне ничек саклап аласыз дип әйтим микән инде? Сез бит инде русчада сөйләшәсез, үзбәкчәдә сөйләшәсез. Сез бит анда көн саен гына татарча сөйләшеп тормыйсыз. Беренчедән зур рәхмәт. Минем өчен ул зур бәя. Минем бит инде әнием генә татар. Шуңа бирәм бу сорауны. Үзбәкстанда, үзебезнең Ташкентта әлбәттә үзбәкчә күбрәк сөйләшәм. Эштә ул татарча инде ул только өйдә бездә сөйләшәбез дә һәм менә үзәктә. Белмим инде шулай булып калды ул. Мин бәләкәй чактан яратам әнием телен. Шуңа бәләкәй чактан Азат хатынны укып килдем бит инде шул. Азат хатындан өйрәндем бит инде, беләсезме? Чөнки нәнәйләр белән бергә яшәргә туры килмәде алар. Авылда без Ташкентта барып кына тордык инде җәйге каникулларда. Соңдан инде алар яшьли киттеләр инде дисәм була. Шуңа инде үзебез өйдә сөйләшәбез. Мин балалар белән сөйләшәм, минем оныгым да белә. Ничектер белмим, яратам, сөйләшәм. Менә ул Азат хатын журналыннан өйрәндем дип әйтәсез. Мин ул хакта интервьюларыгызда да укыганым бар. Менә бу бит инде мәҗбүр итеп тә түгел, үзлектән, әле бит бала чактан. Менә нәрсәсе белән кызыктырды әни теле? Беренчедән, безнең гаиләдә ул традиция. Без барыбызда исемдә бар. Әти-әниләребез, дуслар җыелышканда да, гаиләви җыелышканда, барсы да җырлыйлар. Аш-су беткәч инде җырга. Мин бәләкәй чактан, инде ул соңгыдан баянда укыдым. Нигәдер мин, я хочу играть на баяне дип менә китереп бирдем. Әни барып шуны сатып алды. Баянда өйрәнгәч инде, булар рәхәт булып китте бит инде. Олылар мине шулай ала да үзенең уртасына. Алар җырлый, сез уйныйсыз. Мин уйныйм, алар җырлый, җылый соңгыдан менә шулай инде. Бәләкәй чактан Илһам Шакировны мин бик яратайм. Шуңа күрә инде җыр моң бездә гомер буе гаиләбездә. Шуның өчен мин электән үк шул бәләкәй чактан үк авылда яшим дип хыялландым. Үземә ничектер әле дә ул сакланып калды. Блокнот эчендә менә үзем күренешемчә шундый үй булырга тиеш миндә 5 бала була дип менә шулай хыялланган идем менә. Шуның өчен һәр елны ынтылып бара идем. Каникул башлангач инде шунда авылга. Авылда токта эшлидерек без. Менә шундый. Аннан соң кич инде клубка чыгадырык. Шуның өчен мин бик яратам. Бу әни ягында. Бу әни ягында, әнигез бит Башкортстаннан? Башкортстан, Аургаз район. Сез шунда кайта идегез? Шунда кайта идек. Курманай авылы. Һәм менә шул әнинең туган ягында булу татар теленә шундый кичкенәдән кызыксыну уятып яшәгән. Мин даже башка төрлечә үземне даже күз алдына да килтермәдем. Паспорт алган вакытта мин инде атамның фамилиясе белән әйтәм. Мин әйтәм, әни, мин синең фамилияңны алам. Әниемнең фамилиясе Богданова. Ул миңа карады. Нинди син Богданова инде. Син беркем дә бит инде аңламыйм. Шулай итеп әтиемнең фамилиясендә калдым. Халдары.
Бүтән гомер инде шулай яшәп килеп ятабыз. Ну, балаларым да минем бик әйбәт белә телне. Онығым да белә. Бу инде сезнең тырышлык, Фирүзә. Шулайдыр, бәлки шулайдыр. Мәҗбүри бер кемне дә алай өйрәнегез дигәнебез юк. Өйдә андый бездә сөйләшәбез без. Менә сезнең җырга булган кызыксынуыгыз, җырга булган мәхәббәт менә шул үзегез әйткәнчә балачактан килгән әйбит. Һәм сез әлбәттә үзегезнең гомерегезне менә шушы җыр сәнгатенә багышлагыз әйбит. Шунсыз сез яши алмыйсыз, мин моны беләм. Сез бит татарча да җырлыйсыз, сез русча да җырлыйсыз, сез башка телләрдә дә җырлыйсыз. Филармониядә эшләгәч бит инде. Анда җырларга туры килә. Әйе, төрле телләрдә, төрле жанрларда һәм оркестр белән дә чыгыш була, инструменталистлар белән дә. Ну, мин үзем әйтеп үтәсем килә, ничә ел эшләгән булсам, минем коллегалар инде белә инде, алар әйтә, 50 генә процент бит инде татар син диләр бит. 100 булсаң нәрсәкәй булыр иде дип, чөнки мин бүтән уйлаган эшләремне әлбәттә эшлим һәм горурланам. Менә ничә елдан бері Рөстәм Яхинга багышлап концертлар уздырам филармониянең залларында. Мин уйлыйм, минем дирекция бер дә каршы килмәде шуңа. Менә ничә елдан бері классик форматта әлбәттә уздырабыз оркестр белән. Оркестрга переложениялар ясап, менә беләсезме, үзбәк халык кораллары оркестрына һәм симфоник оркестрына менә шулай мин уралланам шунда. Шулай да менә төрле жанрда җырлыйм дип әйтәсез, бит иң яратып башкара торган жанр ул нинди жанр? Романс. Романслар. Татар романсы, рус романсы, рус телдә мин бик яратам. Когда однажды вечером в любви признался ты, дурманом сладким веяло от слова твоего. Поверила и больше ничего. Один Фирүзә, менә мин социаль челтәрләрдә һәр вакыт сезне күзәтеп барайм. Әйбәт, сез һәр вакытта да нинди генә чара булса да Үзбәкстанда да сез һәр вакыт шул чараларның үзәгендә, шундый матур, мөһим, зәвыклы, бәһале шундый чараларның үзәгендә сезне яраталар, сезне чакыралар. Сезне еш кына иҗатыгызны, хезмәтегезне яратып, сезгә бәясен дә бирәләр. Ләкин сез анда гына түгел, сез менә Казанда да
шараларда катнашырга һәм ничектер шуның үзәгендә кайнарга тырышасы бит. Мин белән менә сезне Рәшит Вахапов фонды да бик яратып үзенә чакыра. Алар белән менә нинди планнарыгыз бар? Казанда аларны да эшләп Алла китегез әле. бирсә, 18 сентябрь көне менә зур залда, Алла бирсә, шул 20-нче фестиваль булачак. Миндә Рифат абый Фаттаков чакырды. Менә шундый элемтәдәбез. Мин уйлыйм, әле бу беренче тапкыр минемчә Үзбекстаннан катнашучылар. Мин инде махсус кунак итеп чакырдылар, әлбәттә. Шуңа рәхмәтлемен. Уйлыйм, Ташкентка алар киләчәк, Алла бирсә, Ташкентта да шул Вагапов фестивален ишетсеннәр, күрсеннәр, тыңласыннар. Бүтән шул җырларны әлбәттә искә төшерсеннәр, олылар, яшьләр өйрәнсеннәр. Әйе. Шундый уй-хыяллар белән сез бу фестивальдә дә катнашасыз бит. Гомумән, Фирузә, менә сез бит инде үз хыялын тормышка ашырган кеше, тормышның авырлыкларын җиңеп, үз юлын ярган кеше. Шулай да сезнең бу тормышта әле менә мин шулай эшләр идем дигән ниндидер хыял бармы? Бар. Нинди? Ну, төрле нәрсәләр була әйтеп булмый. Ләкин тормыш кире килеш яшәсәң ничек яшәр идең? Мин, наверное, шулай ук яшәр идем. Ләкин кайбер нәрсәне, ну, яшьлектә бит инде бик ни түгелсез инде, ну, аңлап та бетермисең, тәҗрибәдә җитеп бетми. Бу тәҗрибә инде юк инде ул яшьлек вакытында. Ул соңгыдан килә бит инде. Ну, в основном инде менә шулай тормышны шулай ук яшәр дип уйлыйм. Ул инде качан мин шулай уйлыйм. Әлбәттә чыгыш ясаганда. Менә бу җырны бит инде кире хәзер бит чыгып җырлап булмый бит инде бит. Мәсәлән, менә шулай иттерергә булган, димен, менә шулай иттерер идем. Шул вакытта гына. Тормышка килгәндә инде юк, мин шулай ук яшәгән булыр идем. Бу тормышта бернидә үзгәртмәс идек, зәйме? Үзгәртмәсен, минем 2 матур кызларым бар. Анагым бар хәзер. Аллага шөкер. Аллага шөкер, әйе. Нәрсәне үзгәртәсе юк. Аллага шөкер, әнием янымда, исән сау. Калганы Аллага шөкер. Менә кызларыгыз җырга тартылганмы, оныгызмы? Сезнең менә бу сәләт аларга күчкәнме, юкмы? Минем бәләкәй кызым битерде кызыл диплом белән фортепиано буенча. Ләкин конкурсларда да катнашты ул. Казанда да, Татар моңында, Башкортстанда дуслык моңында, тагын кайдадыр. Ну, ул бармады. Сәнгать юлыннан китмәде. Юк, ул әйтте. Минем андый шулай шундый синең ашаган тавышым юк диде дә. Юриспруденцияны. Юриспруденция буенча укыды, менә шул КФУны битерде ул. Олы кызым бәләкәй чакта да әйтте ул миңа. Безгә ди 2 җырчы, 3 җырчы музыкант кирәк түгел ди. Ул Җәмилә укыган вакытта да пианиноны бирәк кая башка җиргә алып китегез әле дидере. Юк, ул кызыксынмый бердә. Оныгым бүтән концертларыма килә, барсына да килә. Башка җырчыларга да алып барам. Менә кичә Салават Фатхетдиновның концертына рәхәтләнеп утырды. Юк, инде бармаса да безнең юл белән, ну, мин уйлыйм, әзрәк мәдәниятлерәк булыр, үсер. Күңеленә салгач, уларның йөрәгендә булса, аның анысы да бик җиткән. Иң мөһиме безнең мәдәниятебезне, сәнгатебезне яратып үсә торган аңгыз булсын бит. Әйе, Алла бирсә, ну, ул җырлап йөри, ниндидер җырларны җырлап йөри. Кем белә әле? Кем белсен, әйе. Ну, музыкант булырга ынтылмый әлегәчә. Күрбез. Ул хәзер менә балалар бит инде телефон аша ничектер әллә нинди мультфильмнар ясый, ул беләсең, үзе 2нче классны гына әле битерде. Но мультфильмнар шак каткан, менә каткан. Бу да бит инде иҗатның бер төре. Бәлки шулайдыр, әйе. Ну, күрбез. Барыбер иҗатка тартыла. Я мультипликатор мәйтәм юк инде, алай әйтмән, мәйтәм ул бит бер несерьезный эш ул, димен инде. Күрбез, вакыт күрсәтер әле. Бәлки әле татарча мультфильмнарда ясар. Кем белә? Кем белсен? Алдагысын белеп булмый. Шуңа күрә иң мөһиме менә шундый тәвфиклы
ынык булып, һәм инде әбисенең юлын дәвам итә торган, күңелендә булса да саклап дәвам итә торган шәхес булып үссен. Амин. Шундый Амин. теләклебез. Амин. Рәхмәт. Һәм әлбәттә Фирүзә, менә безне караган, безнең тапшыруыбызны караган үзебезнең татарларыбызга, милләттәшләребезгә сезнең нинди теләкләрегез бар? Татарларыбыз әлбәттә, без яратабыз. Ташкенттан, Ирактан шулай күзәтеп барабыз. Һәм бүтән Үзбекстан татарларыннан сезгә исәнлек, саулык теләп калабыз. Гаилә бәхетен телибез. Уңышлар эшләрегездә, укышларыгызда, бүтән эшләрегездә әлбәттә. Һәм тынычлык булсын. Менә иң мөһиме шул. Бердән булып, бергә булып, менә шулай очрашып, бер-беребез өчен сөенеп, куанып яшәргә язсын. Амин, амин, амин. Фирүзә, бик зур рәхмәт. Вакыт табып, менә бүген шушлай очрашып, әңгәмәдә катнашканыгыз өчен мин сезгә иҗади уңышлар теләп калам. Казаныбызга кабат-кабат кайтырга язсын. Һәм әлбәттә матур, күңелле вакыйгалар, уңаеннан гына очрашулар насыйп булсын. Амин. Бик зур рәхмәт сезгә чакырганыгыз өчен. Рәхмәт, рәхмәт. Хөрмәтле милләттәшләребез, очрашу урны Казан тапшыруында бүген Үзбәкстаннан килгән милләттәшебез, танылган җырчыбыз, Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты Фирүзә Халдарова иде. Әңгәмәне Энҗе Шәһидинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз.